Исәнмесез? Узган күзәтүдә бер бәхәсле фикер әйткән идем. Татар матбугатында укыр нәрсә юк дип санаучылар ялгыша. Ризалашмаска мөмкин, куәтләргә мөмкин, ләкин бу барыбер бәхәсле мәсьәлә. Кайберәүләрегез ышанмыйдыр. Дөрес, әгәр дә сез безнең бу тапшыруны карыйсыз икән, димәк, инанасыз, кабул итәсез, яратасыз һәм минем кебек тә уйлыйсыздыр. Ләкин сезнең тирәдәге кешеләр, сезнең оппонентлар, дуслар, туганнар, яшьләр алай уйламаска да мөмкин. Шуңа күрә бу бәхәсле темага дәлилләр китерергә кирәктер ул. Чынында алдамыйк без һәм ялганларга да ярдәм итмик башкаларга. Бармы соң ул чынында, юкмы? Менә ватаным Татарстан. Менә калын саны бу, җомга саны. Анда беренче биттә мәктәпне кем чит итә дип язган. Бу мәктәпкә бармыйча өйдә белем алучылар турында. Алар 800 кеше булган, хәзер 1000-гә җиткән. Ягъни бу начармы, әйбәтме түгел, шундый кешеләр бар икән. Үз балаларын өйдә генә укытучылар. Кызык тема бу. Әгәр дә мәктәпкә барып та яхшы белем алмый дип ышанучылар, яки үзлектән өйрәтүче, укытучы табылучылар булса, нишләргә? Гади тема түгел, бу хөкүмәт газеты шушы әйбергә игътибар итә. Бармы бер җирдә бу турыда мәкалә? Бармы, юкмы? Минемчә юк. Менә ватаным Татарстанның юка булмаган шимбә саны. Баш исем беренче биттә иң мактанчык халык азнакайда диелгән. Чынмы бу? Мин белән азнакайлар бик мактанырга да яраталар, чөнки аларның шундый лачын тавы да бар, шәһәрләре бар, зур кешеләре бар, шәхесләре бар һәм мактана торган кешеләре дә бар. Бу кызык, ләкин бу мәкалә әлбәттә бу турыда гына түгел, туган якны өйрәнү турында. Һәр кем үзенең туган ягын ярата, мактана һәм мактанырга сәбәпләре дә бар. Бигрәк тә сәбәбе булып мактанмыйча яшәсәк, ул әйбәт булмас. Димәк, безгә дә азнакайлардан үрнәк алырга кала. Шәһри Казан. Туган телдә сөйләшергә дә, укырга да, язарга кирәк дигән баш исемдә, 3нче биттә фәнни-практик конференция балалар турында барамында әйтелгән. Кызык, мөһим, бу турыда башка басмаларда да бар. Нигә укымаска? Балалар фикер йөртәләр. Шушы турыда укучылар да, укытучылар да фикер йөртәләр. Журналистлар әзерләү турында әйтәләр. Бу бит инде зыялы кешеләр дигән сүз. Хәзерге заманда андыйлар бармы, юкмы? Китапта гына калмасмы дип сөйли Искәндәр Гыйләҗев. Шул ук туган якны өйрәнү турында, авыллар тарихы турында. Тагы кайда бар һәм ул күпләрегезнең туган авылы, әти бабаларыгызның, әниләрегезнең, әбиләрегезнең торган җире, кайберләре су астында калган ул авылларның. Алар китапта гына кала, бәлки юктыр. Бу гади әйберме? Гади әйбер түгел, бу шәхси фаҗига, гаилә фаҗигасы, тормыш фаҗигасы. Шунда ук Марсель Бакиров дигән зур галимнең 85 еллыгына тагы бер мәкалә, ул түрколог, ул кызыклы, ул аңа лаеклы. Ягъни теләгән кешегә, надан калмыйм дигән кешегә ватаным Татарстаннан һәм Шәһри Казаннан фәһем алырга була. Менә тагы бер академик дип әйтик инде, гади әңгәмә бу. Гөлүсә Баддалова язучы Марат Кабиров белән сөйләшә. Баш исеме шулай ук минем кебек рискованныйрак. Бездә әдәбият начар түгел ди, бездә аны пропаганда начар ди Марат Кабиров аңлата. Ышаныргамы моны? Карагыз. Әдәбият шәп булса, бөтен кеше дә егылып укырыйк. Барсыннан да кино төшерләр иде. Бит Яхинаның романы буенча кино төшерләр. Безнең әсәрләребез бәлки 30 ел элек булган хәлләрне тасвирлыйдыр. Шул ук вакытта пропагандалык җитәме, уку җитми. Һәм яхшы проза, яхшы поэзия бездә бармы? Бар әлбәттә. Беләбезме соң алар, укыйлармы? Әдәби тел белән, мотор метафора белән, чагыштырулар белән сөйләгән, укыган, фикер йөрткән кешеләрне очратасызмы? Юк, әлбәттә, кызганычка каршы һәм бик аз. Менә мәдәни җомга. Без аны яратабыз, әлбәттә. Татарстан Мәдәният министрлыгының чираттагы еллык коллегиясендә яңа министр Ирада Хафизян кызы Әйюпова үзенең концепциясын игълан итте. Ул анда 5 хәрефе турында әйтә. Креативлык, коммуникация, кооперация һәм капитализация турында әйтә. Әлбәттә, мин тагы бер хәреф белән культура һәм
контент, мәгънә дигән сүз бар. Бәлки моны яратмаганнардыр да. Бәлки пәхәсләшеп тә буладыр, шушы капитализация, коммерциялар белән генә мәдәният буламы дигән. Ләкин бу концепция әйтелгән. Һәм мәдәни җомгада гына яңа министрның доклады тәрҗемә ителеп, татарчага куелып, бер биттән артык басыла. Татар тарихының бөртекләп җыелуы турында кызыклы, зур, әһәмиятле эшлекле мәҗлес шулай ук 5нче биттә языла. Кырым татарлары, син Кырымнан түгел диләр, не Кырым татарлары язмышы безгә җитмени. Татар халкы ишуда нугайлар Карабак дигән. Бу белем, менә Милли университетның ачыклысын ишекләр артында булса да үткәрә башладылар. Марсель Әхмәдҗановның шушы мәкаләсен укыган кеше, ул инде педагогия училищесын яки университетның татар факультетын укыган кебек була. Идел төбәгендәге ачлык дигән мәкалә. Ачлык кеше ашаганнар бит агайны. Менә балаларыбыз беләбез безнең, юкмы? Алсу Зәйдуллина үткәргән интервью бу. Рүзәл Юсуповны беләсез, тел галиме. Туган тел сафлыгы дигән мәкалә. Бу да академик. Бу да инде ул тегенди мондый аңгырарак кеше өчен түгел. Кызганычка каршы теләсә кем кызыксынмас та. Бусы аяныч. Ләкин Рүзәл Юсуповның мондый мәкаләсен уку бәлки 20 минут вакытыгызны таләп итәр. Ләкин ул хәзерге заманны аңларга мөмкинлек бирер. Рифкат Бекчантаевның тугына 95 ел тулган. Аның турында киң кушбит куелган. Һәр хәлдә гыйлем бирә. Шунда ук карага Уфада яшәүче галим Илдус Фазетдиновның риваятлар, легендалар турында китабы чыккан. Бу турда үзе белән әңгәмә һәм ягъни бу бит шушы бер гәзит белем бирә. Мәдрәсә. Мәдәни җомга дип атала. Тиражы зур түгел, чөнки моны укырлык, моны яздырып ине алырлык, акча табып кешеләр күп түгел. Ләкин без инде 5-6, 7-8 миллионлык кеше, шундый газетләребез бар, һәм без аларны укыйбызмы, укымыйбызмы, без кемгә әйләнеп барабыз. Шуңа күрә бәхәсләшегез, инкар итегез, әйтегез, бу язмалар, бу газетлар йомшак дип. Хөр фикерле безнең газетның беренче битенә күз салсагыз, анда күрерсез нинди исемнәр, кечкенә буйлы Шамил эшче һөнәре турында тагы бер язма, һәм башкалар сыерын сатып алдым, алдандым. Әмма Харир сүзенә аерым игътибар итәм. Илфат Файзрахманов, татар егет террорчымы һәм Русиядә коррупциягә каршы көрәш театры. Кыю фикерләр, монда барсын да әйтеп бетмим. Анда бер генә тагы бер соңгы өлешендә генә шушы мәкаләнең. Азат Мифтахов дигән егетне Мәскәүдә бер утырталар, бер чыгаралар. Ул бомба шатлаткыч ясаган диләр. Аннан ясамаган икән дип чыгаралар. Аннан соң качандыр кемнеңдер яндырган дип әйтәләр. Нишләп алай интектерәләр дә гаҗәпләнеп, хәзер менә бөтен матбугат чыга башлады, журналистлар чыга башлады. Без моңа битараф калабызмы? Ни өчен аны Түбән Кама егете дип әйтәләр ул Азат Мифтаховны? Аптырыйм мин. Ни өчен ул Мәскәү университетының аспиранты дисә дә шул җитә бит инде, ул бит философия факультетында укый. Һәм ул чынында шартлаткыч ясаганмы, ясамаганмы? Шул турыда ничә көн хәзер атна инде бәхәс йөртәләр. Карасаң, ул чынында Түбән Кама булган җиңәте, ул да безнең кеше икән. Ул кызыклы язучы, сатирик Фәнзаман Батталның оныгы Азат Мифтахов. Ни өчен аны бер чыгарып, бер китереп газаплыйлар һәм дәлилләре булмаган килеш шундый куркыныч гаепләр аталар моның өстенә. Менә укыгыз. Тагы кайда бар? Азат Мифтаховның кем булуы, нәрсә эшләүе яки эшләмәүе турында каян табасыз? Бу бит уникаль мәгълүмат дигән сүз. Безнең Мираж журналы, аның беренче саны тетрәндергеч бер шигырь белән ачылып китә. Без кояшка карап айныдык, башны томалаган уйлардан. Ил өчен без бары кайгырдык, дәһшәт баскан авыр елларда. Кайчан язылган? Сугыш вакытында язылган. Бәлки Фатих Карим бу шигырьне төрмәдә язгандыр. Бер гаепсезгә, Аникин поэмасында гаеп табып 10 ел төрмәдә утыртканнар. Аны 4 елдан соң әлбәттә ул акланып чыккан, штрафбатка түгел, һәм сугышка китеп тагы 4 ел кан кыйган һәм соңгы 4 ай калганда сугышның бер сугышта 3 тапкыр яраланып һәлак булган. Аның авыр уйлары күп булган һәм бары тик кояшка карап кына үмитен саклаган, ойный торган шәхес булган бу Фатих Карим. Безнең
mirasning bu sanında Rizaddin Fakhriddinning Sag'id degan yozmasini o'qiganingiz bormi? Bilasizmi? Kim ol? Narsa ol Sag'id? Yaşay olasizmi? Shuni bilmagan kelish. So'rov. G'odiy so'rov tugul bu. Shulay yo'q. Sadri Maqsudi Arslanning Sorbonna universitetida so'nggi darsi. Bilasizmi? Sorbonna universitetida narsa ishlagan Sadri Maqsudi umuman ul bulganmı? Ul onda hem onun heykeli Qozonda bormi yo'qmi? Umuman kim bulgan ol Sadri Maqsudi? Buni bilmagan kishi o'zing hurmat etarga tatar kishisi mumkin tugul deb sanıyoruz. Ilduz Amirxonovning maqolasi davlat millatni tug'dirmay, millat davlatni tug'diradi deb ataladi. Bilasizmi? Millat turida borishuvchilar Ilduz Amirxonovni o'qib qararga kerakdir bit endi. Hem başka şunday yazmalar bu bizning mirasda. Bizning mirasning birinchi hem ikinchi sonlarında g'ajoyib bir yazma var. Ul da bo'lsa Saraylı Ming Iruvi turunda. Bu Iruvi turunda o'qiganimiz bor. Boshqirt g'olimlarining saf boshqirtdan tarag'ina Iruvi deb, aning nindi rayonlarda yashaganini bu kishilarning hem tarixin nindi asrda bo'lgani turunda bilasizmi? So'z bit bara 14-chi, 15-chi asırlar turunda şunday Iruvi bo'lgan. Şınlıqta bu nindi millet kişileri bulgan. Nogay Ordasınıqımı, Qozon xonlığınıqımı, Qozon xonlığı ul vaqtda bulganmı? Bu Iruvi. Şunanda 7 buun tugul belki 10 buun, 12 buunga qaraytirgan bu tarix. Men endi Beshbulak rayoni o'zimizning yoqdagi kishilarning da shulay xususan men Iruviga qaraganini bilaman. Bu yazmada Raif Mardanovning Mendeleevskiy, Menzele ayaqlarındagi yaşavchilarning da şuşu Iruviga qaragani turunda. Ya'ni ele boshqa olimlarni opponent bo'lib yoki istama bilim beruvchi onda yozma ko'rganim yo'q edi hali. Ham sizning de muayyan ko'rganingiz yo'q. Bizning Miras jurnalida ul bor. Ham Saraylı Mingni, ham boshqirtga, ham tatarga bu Iruvining tarixini, aning shaxslarin bilmishe, nichikkina so'lish etib yoshlarga mumkin, ham nichikkina bolalarni terbiyelerge mümkündür. Men anlamayım hatta. Rizaddin Fakhriddin yazması. Mercani ul temir qazık deb. Hem Hasan Saryanning Boshqirt qizizi degan yazması, hikayesi. Bu hikayega motorgina tasvir rasmda qo'yilgan. Ya'ni bizning miras ul indidir tuzan qoplagan tarix tugul bugungi yazmış. Hem fevral sonida aning tashlig'ining ichki yog'ida hatto millatimizning o'sish strategiyasi degan bosh bilan ish rasm ham tekst qo'yilgan. Ya'ni bugun bora tarix, bizning mirasimiz, bizning adabiyotimiz, millatimiz yashasın desang, hem kundalik ishlar turida, hem strategiya turida söylashirga, birchilarga to'g'ri keladi. Mana shu turda söylashganda qorong'i bo'lmada yurgan kibik harakat etuv mumkin bit. Agar da biz tumanadan bulsak, agar da biz tarixni bilmasak, agar da biz bolalarimizga o'zimizning madaniy mirasimiz turida anglatmasak, bular barisi da bizning mirasning shu sonunda bor. Hem onu da o'quvchilar oz, hem eshitdim hali bu yil hatto kitobxonaga yozdirib da kelmagan, ya'ni bir ko'p kitobxonalarda mana shunday jurnallar ham milliy gazetalar yetmagan ekan, kimningdir aqchasi yetmagan deylar. Ya'ni bizning qalbimiz shulay, qalbimiz bu masalada ruhiy inqilobchilik ham ruhiy kontr inqilobchilik bilan yaqin. Shul vaqtda biz hech yo'g'i mana shu bizning kuzatuvlarimizda bo'lsa da bila olamiz. Narsa turida kim narsa aytgan ham qachon aytgan. Hozirga sog' bo'linglar.